MTV. Сәлем, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти әниләрегез. Яз җәмәгать. Кояш алай ук назламаса да, гөрләвекләр акмаса да, әлеге фасылның исеме үк җылыта. Яз ул яшьлек, яз ул романтика. Нәкъ кинодагы кебек. Кино дигәннән бу сүзгә якынрак елышып, бүген резидентларның нинди кино жанрын үз итүләре хакында гәпләшеп алырбыз. Исемем Айвар Садыров, бу язның беренче музыкаль каймак хит-парады. Башлыйбыз. Чәчкә кино яратучылар исәбеннән шуңа карамастан фильмнарны бик сакланып караучылардан санала. Ник дигәндә, бер кинога кирип китсә, айырып алырмын димә. Айрыуча хит киноларын ярата. Соңгы арада айрыла алмыйча «Великолепный век» фильмын караган. Кино дип эшен, иҗатын да онытмый чәчкә. Җырлары туып тора, хит-парадларда катнашып тора. Сихри дөнья, янда дуслар, туганнар, күктә кояш, җирдә чәчәк. Матур бит, матур дөньялар, дөнья матур, сез булганга, дөнья матур, без булганга. Туганлыкта безнең көч, сез дөньяны бизәүчеләр, без дөньяны гизүчеләр. Дөнья матур, сез булганга, дөнья матур, без булганга. Şitlerini sen күзләмә, янда булган матурлыкны сакла берүк, җибәрмә. Дөнья матур, сез булганга, дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән, дөнья матур.
Тагын бер җырга тукталабыз. Аны башкаручы Рамил Галимҗанов. Тарихи һәм совет фильмнарын үз иткән Рамил яраткан фильмын берничә тапкыр рәттән карый ала. Сүз уңаеннан Леонид Гайдай фильмнарын күпме караса да карап туймый икән. Кемдер Галимҗановның җырын тыңлап туймый торгандыр. Алар өчен махсус әлеге җырчының композициясын менә хәзер куеп җибәрәбез. 14нче урын. Исәннәрмесез? Утыр әле, әни яннарыма дигән өр-яңы җыр. Утыр әле, әни яннарыма, бер сөйләшик әле туйганчы. Сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларыңны алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны инәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле, әни яннарыма, бер бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны инәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны инәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле, утыр яннарыма, сузык әле моңлы көйләрне. Рәхәтләнеп икәү җырлыйк әле, читкә куеп барлык эшләрне. Кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны инәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны инәреңә куеп, тыңлыйм әле моңлы җырыңны. Башкаемны инәреңә куеп, тыңлыйм әле моңлы җырыңны. Тыңлыйм әле моңлы җырыңны. Айратса фильмга комедия яки фантастика күрсәтсәләр, ул фильмның 1 секундын да игътибар үзәгеннән җибәрмәячәк. Аеруча җырчыга Америка фильмнары ошый. Иң истә калганы «Клик с пультом по жизни». Шушы фильмны карагач, чыннан да пульт ярдәмендә дөньядагы бөтен нәрсә белән идарә итәсе килә башлый дип елмая ул. Берәр галим белән дуслашып кара әле син, Айрат. Бәлки шундыйрак берәр җиһаз әмәлләп бирер үзеңә. Кайыннар ай-хаяк икән, сөю белән тулы чак икән. Кайыннардан якты моны тама. Бу бит бәхетеңне, эзләп бәхетеңне. Юк
yıkılama. Bu bit baqetine ezile baqetine. Yok yıklama yigit yıkılama. Yigit yana kızga kuz atıp, sanduvaçlar yeri uzatıp, yıldızlardan enerji sibeler. Yigit yana kızga kuz atıp, sanduvaçlar yeri uzatıp, yıldızlardan enerji sibeler. Kavuşalar parlar, kavuşalar yarlar. Yok bağırım yok bir silgene. Әміне 12-ші басқыш хужасы Рамил Аймаддинов бүтінлей де фантастика яратмый болып шықты. Әйе, Рамилге дүнияда болмаған нәрселер турында фильмнар ұшамай. Әміне тарихи кино, яки комедия болса, Аймаддинов айырыла алмайша қараяша. Көптен түгіл Бейік Ватан соғышы вақытында ғади немес халқының неше ғұмыр кешіруін сүрәтләгән Воровка книг картинасын қарап нық тәсирләнгән жыршы егетебез. Менә шундый шын барлык турындагы кинолар күбрәк ошый Аймаддиновка. Шушырында Рамилнең үзен жырлатып алыйк, аңа тиешле позицияны тапшырыйк. Мәхәббәтемне таптым, мәхәббәтемне таптым, ярты дөньяны гиздем, аякларымны сизмим мин, яратканымны таптым, кайда басканымны сизмим, үз бәхетемне таптым. Кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем. Була! Ömür buya izledim, ömür buya izledim, izlep tapdım. Gözlerime bir qarauda qabızdın suyuq hising, gözlerine qaradım da dertledin suyuq hising. Kil, kil minem canım, kil, kil bağırkayım, kil, kil minem canım, kil, kil bağırkayım, kil, kil minem canım, kil, kil bağırkayım, kil, kil minem canım, kil, kil bağırkayım. Ufukta birinci unlıq күренә. 11-ші басқышта Булат Нигъматуллин. Әлеге җырчы күбрәк боевик ише фильмнарны яратып карый. Башкача була да алмый. Малай вакытында видеокассеталардагы боевикларны карап, алар кебек сугышырга дип хыялланган кешенең фикере үскәч тә үзгәрми дип көлә Булат үзе. Мондый кинолар карау белән бер рәттән җырчы мультфильмнарда караштырган икән. Үзе әйтүенчә, кай вакыт кинолардан да шәбрәк мультфильмнар килеп чыга икән. Караган мультиклары тормыш, кешелек турында булса, Булатның җыры ни турыда икәнлеген хәзер үк белербез. Ака гомерләр, ага су кебек, үтә яшьлегем, җилкәннәр җиге. Соңлап булса да кайтасы иде, үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым, күзен яфрак yazda
yerdə ötken gündürge Tırılısın turu kildi kürülge Sağış kaplasa ay yaskı günü Şatlık yılmayıp açtı günelini Yegire yıllarım Barılıp qarradım gözünü yafrak Kıyılsa da yazda kaman uylarım Birinci unluqni aşıb jiberəmiz. Həm Ramazanovlarga sözünü tapşırabız. Rizat bilan Ziniraның үйдә вакытта filmlarga карашлары төрле булса, кинотеатрга барганда алар берләшә икән. Икесенә дә ошый торган фильмны сайлап карыйлар. Үйдә булганда кем нәрсә тели, шуны карый. Шулай да мәхәббәт романнарына өстенлек бирә Рамазановлар. Хит-парадтагы җырлары да шундыйрак темада. Яратам димәсен дип атала ул. Belek şikilli Kup yerden şayartıp Şeşkeden şeşkege Mehabet taratıp Şeşkeden şeşkege Mehabet taratıp Yaratam demesin Canıma kirmesin Vakitlığına yar bulsan Yanıma gelmesin Yaratam demesin Canıma kirmesin Vakitlığına yar bulsan Yanıma gelmesin Öpme cansızlanma Minutlu hislerden Aşı yaşlar tama Gayipsiz gözlerden Aşı yaşlar tama Gayipsiz gözlerden Yaratam demesin Canıma kirmesin Vakitlığına yar bulsan Yanıma gelmesin Yaratam demesin Canıma kirmesin Vakitlığına yar bulsan Yanıma gelmesin 9-нчы позицияда урын алучы Миндияр Шаймардановка спорт темасына багышланган фильмнар ошый. Шулай ук егет мультфильмнарда карарга ярата икән. Кайвакыт ошаган мультфильмны кат-кат карап, ул сүзләренә кадәр ятлап бетерәм ди. Ышанырсызмы, юкмы, анысы сезнең эш. Хәер, ышанмыйча да булмый. Әнә, җырның сүзләрен ятлап бетергән бит. Teres karşımda kayın Güya kayın Mın sulanıp Sağınadır kebek yar kayın Sinen karaşların Emin unutmamın Sinen karaşların Emin unutmamın Ay nurunu da nazlanadır biz oturtkan akkayın Seni kurmi yaşavlardan Üzgelen eminim canı kayın Sinem karaşların Emin unutmamın
4-нче тапкыр оештырылучы TMTV премиясын тапшыру тантанасы быел Пирамида концертлар залында 23 март көнне узачак. Дәрәҗәле чара яңа рекордлар куярга җыена. 6 сәгатьлек җырлар марафоны. 40-тан артык лауреат, бардык суперхитлар һәм иң шәп башкаручылар. Номинантлар арасында Әнвәр Нургалиев, Ландыш Нимаджанова, Гүзәл Уразова, Айдар Галимов, Иркә Алсу Абелханова, Рифат Зарипов, Хәмдүнә Тимергалиева, Элвин Грей, Фирус Кахиров, Данир Сабиров һәм башкалар. Хәзер уйланып алыйк әле. Ландыш нинди фильмнар карарга ярата икән? Комедия яки мелодрама? Юк. Җырчы азагы көтелмәгән борылыш ала торган триллерларны ярата. Комедиялар да бар, ләкин безнең илдә төшерелгәннәре түгел ди ул. Күрәсең, сыйфаты эштәлеге аның өчен бигрәк юк инде дәрәҗәсендәдер. Нәкъ җырындагы шикелле. Күзләрең минем күзләремдә, сүзләрең назлы үзләрдә, хисләрең язларның ташкыны, иде бит, бердән-берем син идең бит, сине генә сөям дидең бит, өмитеңдә якты көнемне. Җиденче баскыч. Биредә урын алучы җырчы да күп артистлар күк мультиклар ярата. Аның исеме Эльмира Сөләйманова. Эльмира киноларга еш йөри. Күп вакытта гаилә белән җыелышып баралар. Я шул берәр мультфильм карыйлар, я инде нинди дә булса гаилә фильмын карап кайталар. Әгәр дә караган фильм ошый икән, җырчы шул ук көнне дусларына шалтыратып барып кара, шәп фильм дип аларның колагы итен ашап бетерә икән. Эльмира киңәш итә икән, барып карарга кирәк. Ağırlıkta yalnız kaladırdın da, gidip bardın minnem şiklerge. Mina yerden kirek bulgan şakta, nige kirek idi giderge. Da ağlar seni yaratkanı taşlama. Илшат Хамадиевның соңгы арада бер нинди дә фильм караганы юк. Чөнки кинотеатрга барганы юк. Кинотеатрга бармаган, чөнки юньле фильм тапмаган. Юньле фильм тапмаган, бер нинди фильмда карамаган.
Тагын шунда килеп төртелдек. Иң яхшысы Илшатка сүзне тапшырыйк. Унутып торам. Егеткә җая уклар, кылычлар тотып сугышкан кинолар ошый. Андый картиналар күрсәгез, минутында ук Хамадиев кайтыгыз. Юнлы кино юк дип тилмереп ятмасын мискин. Узатам шикелле мин бүген иң татлы, иң матур хисләрне, бәхетле без дигән көннәрне, онтыла алмаслык кичләрне. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка яңадан кайтулар булмас бит. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка яңадан кайтулар булмас бит. Булмас шул бу кадәр шашынып, ярсулар яратып түгеле. Хушлашу сүзендә мин түгел, син үзең әйт әйдә иң элек. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка яңадан кайтулар булмас бит. Теләсәң китәргә китә иде, теләсәң онтырга оныт тик, гомернең ахырыннан бу якка яңадан кайтулар булмас бит. Музыкаль кайма хит парадының беренче бишлеген ачучы җырчы Айгөл Рәхимова. Айгөл төрле жанрдагы фильмнарны карарга ярата икән. Алар арасында ужастикларда, психологик киноларда, акыллылары да булырга мөмкин. Кинотеатрларга яхшы фильм булганда еш йөри Рәхимова. Билгеле дуслары, танышларының нинди дә булса картинаны тәкъдим итүенә кара. Ә хит парадка килсәк, монда берәүнең дә сүзенә кулак салмыйча, Рәхимованың җырын куеп, үзен 5нче позицияга урнаштырып куйык. Нишенче кат карлар яла, өзгә ятып карлар яна. Әйтерсеңләр, энҗесе белә. Бер ямарлап кар атканы, мәхәббәтне аңлатканы. Карлар күргәч, кабат терелә. Кабат карлар ява, карлар ява, карлар яна. Сине кышлар иде теләгем. Карлар ява, карлар яна. Кайнар яшем карга тамар. Тагын кышка ялгыз керәмен. Кабат кышка керәм, табылмавын яхшы беләм. Нигә сүнми ышаныш. Карларыма өрәм тыным, карларымда синең җылың. Карларыма синең сарыңны. 4нче баскычка килеп җиттек. Биредә мелодрамалар яратучы Алинә Даутова. Мелодрама дигәч тә дөрес аңлагыз, еллар буе бара торган төрек сериаллары турында сүз бармый. Даутова эмоциональ кеше. Комедияларны рәхәтләнеп көлә-көлә, ә мелодрамаларны елый-елый карый. Ел дигәннән Нагиев уйнаган Непрощенный фильмының уртасында ук Алинә үкереп елап җибәргән. 4нче позицияда еларга түгел, ә елмаярга кирәктер минемчә. Чөнки лаеклы, тотрыклы баскыч, тот та рәхәтләнеп җырлап җибәр. Мең
тапқыр ғафу өтінем, сенен яратқаны кішім, яшілік өлерлігі білін, сені юғалтқан үшін, ғұмыр бойы ізлесем де, сенде ярыны тапмадым, yollarımda girde buldu sina bergen andılarım. Süyüdürlep yanğan janda, яңа hisler tüsündü, başka yarata almadım, бәхеткә yol izledi, ғұмыр бойы izlesem de, sende yarını tapmadım, yollarımda girde buldu sina bergen antılarım, ғұмыр бойы izlesem de, sende yarını tapmadım, yollarımda girde buldu sina bergen antılarım. Иреннәрең тәме әлдә, саклана йөрәгемдә, зәңгәр күктәй, зәңгәр күзләр, бары тик синдә генә. Üçüncü баскыч иясе Рената Т. кинотеатрларга еш йөрми. Тик кемдә булса шәп фильм тәкъдим итсә, шунда ук барып карарга тырыша. Соңгы тапкыр күпләр кебек Т-34 фильмын карап кайткан. Шулай да әлеге җырчы комедия һәм мелодрамаларга өстенлек бирә. Хәер, мелодрама карамаган хатын-кыз сирәктер ул. Җитмәсә, җырда мәхәббәт турында бит аның. Синең хакта дип атала. Һәм хит-парадның беренче эшлеген ачып җибәрә. Көмеш позицияда кино карауның бүтін тәмен белүче Иркә урын ала. Чөнки җырчы өйдә бүтін кеше йоклап беткәч, ире Артур белән нинди дә булса зыянлы тәмле ризык әзерли, шуннан соң шуны ашый-ашый кино карыйлар икән. Тик икенче көнне Иркәнең ире сөйләшми йөрергә дә мөмкин. Сәбәбе җырчы ярты фильмны карауга йокыга китә. Менә шул. Гомумән җырчы тарихи фильмнарга мөкиббән. Олы кызы белән кинотеатрларга йөрергә яраталар. Тик менә анда йоклап утырмый торгандыр инде. Чөнки билет ала торып йоклап кайтсаң, бүтән акча җилгә очачак. Икки тирәк бер типтә, икки тиме бер җирдә.
Кучер, шабрак тарт, алдырызда финиш сызыгы. Абсолют позицияга жете барган сайын көрүп турасыз, эмоциялар тагы да арта. Бу атна жиңүчесе Фирүзә Париж. Фирүзә кинотеатрларга вакыт булганда йөри. Гастрольләрдә билгеле моңа ирешеп булмый. Кинотеатрда балалар нинди фильм сайлый, шуны карыйлар. Булай җырчыга психологик фильмнар ошый икән. Бәлки ул нәкъ менә шуңа үзенең хисләр җырына төшерелгән клипның сюжетын шулай эшләткәндер. Кемнәр карамаган? Карагыз. Иртә торсам уйда, кайда калдың кайда, әллә ниләр килә башыма. Хисләр тирән, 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 яшеренгән йөри, уйлар кайчак адашып, газаларга салып бәрдү, гөнаһлык яшәмәк җирдә алдашып. Хисләр нигә яшерен, яшәп тә шул, аңлый алмый кеше бер-берсен. Вакыт узгач кына сине үкендереп, искә төшер барсы ул бер көн. Хисләр тирән, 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 яшеренгән йөри, уйлар кайчак адашып, газаларга салып бәрдү, гөнаһлык яшәмәк җирдә алдашып. Унбиш баскычны үтеп, җырчыларның нинди кинолар карарга яратуын белеп алдык. Иҗат белән вакытлары никадәр тыгыз булмасын, барысы да диярлек кино яңалыкларын калдырмаска тырыша. Хит-парадтагы киләсе үзгәрешләрне күзәтергә онытмагыз. Әлегә мин, Айваз Садыров, сезнең белән саубуллашам. Пока.